Сәлемсіз, эфирда аңалықлар вақты, студияда Лина Хасеншина. Символом единения нашей национальной и большой родины. Әлмәтлілер тантаналы рәвіште паспортлы болды. Татарстан – это республика талантливых людей, талантливых детей. Қаракүз фестивалі охырына якынлаша. Викташи, рахмат, что организовали такое мероприятие. Мәдәни мөхит проекты дәвам итә. Дәүләт флагы көне уңайыннан кичә кич калабызда триколор исеме астында велозаезд узды. Моннан тыш илебезнең гимнын башкару буенча флешмоб үтте һәм 27 үсмергә паспортлар тапшырылды. Символом единения нашей национальной и большой родины, имеет уже более 300-летнюю историю. Поэтому еще раз сначала поздравляю вас с этим праздником. Паспорт алу тантанасына җыелган 27 егет һәм кызга Россия гражданин документын Әлмәт районы буенча полиция бүлеге начальник урынбасары Лина Рәхмәтуллин үзе тапшырды. Мондый чараның дәүләт бәйрәмнәре көннәренә туры килүе дә калабызның күркәм гадәте. Романова Арина. Тормышта иң төп документларның берсен алучы әлмәтләр арасында Ульяна Рыжикова да бар. Кыз сүзләренчә, паспорт белән бергә ул яңа мөмкинлекләр һәм бурычлар да ала. Всех поздравляю, кто приобретает этот документ. Соблюдайте законы. Яшь буынны закон үтәүче гражданнар булып үстерү, балалар һәм үсмерләрдә ватанпәрвәрлек хисен тәрбияләүгә юнәлдерелгән чаралар районда гына түгел, илебез күләмендә дә башкарыла. Әлмәтебез кешеләре белән данлыклы. Нефтчеләр каласында Татарстаныбызның данын еракларга илтүче шәхесләр бихисап. Араларында 100 яшәр әби-апаларыбыз да бар. Шуларның берсе Зоя Першанина. Тыл хезмәтчәне Әлмәтнефть нефтьгаз чыгару идарәсеннән лаеклы ялга чыккан. Илхофнефть нефтьгаз чыгару идарәсендә эшләгән тормыш иптәше белән 3 кыз үстергән 90 яшьлек юбиляр белән без дә танышып кайттык. Зоя Першанина 1932 елда Әлмәт районы Яңа Елань авылында туа. Гаиләдә 8 бала үсәләр. Яшьтәшләре кебек бәхетле балачак урынына сугыш чоры баласы була һәм хезмәттә тәрбияләнә. Все работали, старшие 2 сестры на лошадях землю пахали. Одна на комбайне работала, старшая. Я уж была 4-я. Зоя Павловна 1954 елда кияүгә чыга һәм тормыш иптәше белән Урсалага күченә. Санитарка, нефть өлкәсендә эшче булган юбиляр лаеклы ялга чыкканчы 10 ел Әлмәтнефть нефтьгаз чыгару идарәсендә хезмәт куя. Алтын куллы әниләре турында кызлары горурланып сөйли. Бүген 3 кызы да Әлмәттә яши. Она у нас все умеет. Умеет вязать, умеет шить. Маленькие были, она нам постоянно, там у нас Пасха, уж это большой праздник. На Пасху у нас у всех были новые платья. И мы обязательно это вот сшитые руками мамы. Зоя Павловна күркәм юбилее белән Әлмәт шәһәре башкарма комитеты җитәкчесе Айнур Исхаков тәбрикләде. Желаю вам крепкого здоровья, долгих лет, заботы и тепла близких. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Калабызда фестиваль җәй дәвам итә. Бу ялларда Каракүз фестивале мультфильм яратучыларга багышланды. Әлмәттә Animation Almetfest Каракүз 2нче бөтен Россия анимацион фестивале булып узды. Аның төп темасы Идел буе халыклары әкиятләре. Рәдифә Науманова дәвам итә. Мультипликацион фильмнар төшерү кинематографияның иң югары баскычларыннан берсе. Биредә идея кабатланмас, сюжет линиясе балалар һәм өлкәннәрнең күңеленә үтеп керешле булудан тыш, эш барышы да шактый катлаулы. Мисал өчен пластилин персонажлар кулдан ясала. Аларның һәр хәрәкәте секундлап бүленеп аерым төшерелә. Аннары берәмләп бер линиягә җыела. 1 минутлык шундый фильм килеп чыксын өчен уртача 900 фотосурәт кенә төшерергә кирәк. Бу һәм башка нечкәрәкләрнең теләүчеләргә өйрәтү өчен мәдәният һәм ял паркында 3 көн рәттән иҗади укулар оештырылды. Бу Татнефть компаниясенең Калабыз халкына чираттагы бүләге. Каракүз анимация фестивале балалар һәм яшь үсмерләрнең иҗади потенциалын ошарга этәргеч бирә. Бу хакта оештыручылардан да битәр әтияниләр үзләре ассызыклый. Азалия Горешина анимацион фильмнар белән 2 ел элек кызыксына башлый. Әтиянисе әлбәттә аның бу шөгылен хуплый, кызларына шартлар тудыра. Нәтиҗәдә Лука һәм Аки образлары барлыкка килеп, үз дөньяларында яши, маҗараларга бай тормыш алып бара. Раньше было очень много, а сейчас я забросила некоторые
она немного конкретизировала. То есть у нее раньше были некоторые моментами только, теперь она решила создать какое-то вот направление, уже сюжетную линию, дальше будет продолжать. У нас Азалия раскрылась, какое-то вот выросла очень сильно, качество ее рисунков выросло, и наконец-то мы приобрели опыт выступления на сцене. Мындай фестивальлер балалар үшін бик яхшы деп ойлаймын. Аларның бүтін булган ничек дип әйтим, талантларын, бәлки мәктәптә ачылып бетмәгән мөмкинлекләрен ачырга ярдәм итәләр. Айрым художественный мәктәпләр алар өчен мин бик яхшы дип уйлыйм. Мындай фестивальләр тем более. Мастер-класслар, интерактив программалар, кыска метражлы мультфильмнар күрсәтү, танылган артистлар чыгышы һәм башка бик күп нәрсәләр оештыручылар Әлмәт халкын һәм кунакларын фестивальнең масштабы белән таң калдырды. Вообще впечатление замечательное. В первую очередь понравилось, как трепетно все ребята относились к... Миңа балаларның эшләре бик ошады. Идел буе халыкларның әкиятләрен алар бик оста итеп заманчалаштырдылар. Яңа форматын булдырырга тырыштылар. Бу бик кыйммәтле. Татарстана были использованы в их идеях, в их работах, то, как они попытались их интерпретировать, соединить с современностью. Вот это было очень здорово. Татарстан — это республика талантливых людей, талантливых детей, невероятные истории. Татарстан талантлы кешеләр, талантлы балалар республикасы. Мин анимация белән шөгыльләнүче кешеләрнең тырышлыгын, потенциалын күрәм. Аларның киләчәге өметле. Что они рисуют, как они рассказывают истории, я считаю, что у них огромное будущее. Идел буе халыклары әкиятләре, каракүз легендалары, анимацион проектлар, сценарийлары буенча җиңүчеләргә үсештә кирәк булган акчалата сертификатлар тапшырылды. Кичен исә илебездә популяр булган «Смешарики» мультфильмының персонаж тавышлары авторлары Сергей Мардар һәм Михаил Черняк белән очрашу булды. Алар барлыгы 5 персонаж булып сөйләшә. Моннан тыш сәхнәдә «Смеш Бенд» төркеме концерты да узды. Әлеге төркем мультсериал хитларын башкара. Рәдифә Ногманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Жылы очрашулар мәдәни мөхит проекты кысаларында да дәвам итте. Әлеге мөмкинлекне шулай ук Татарстан нефтчеләре булдырды. Калабызның 7 мәйданчыгында чакырылган кунаклар да шәһәребезнең танылган җырчы һәм музыкантлары да чыгыш ясый. Калабыздагы мәдәни тирәлек проекты Татнефть компаниясе хәйрия фонды ярдәме белән оештырылды һәм уздырылып килә. Аның кысаларында Әлмәтнең 7 мәйданчыгында һәр җомга һәм шимбә саен 2 сәгатьлек күңел ачу программасы бара. Мәдәни кичне һөнәри артистлар компаниясендә уздырырга теләүчеләр Калабызның Шарлауклы балалары, Сәламәтлек, Яшьлек паркы, Әлмәт драма театры артындагы һәм нефть институты мәйданчыкларында, Каракүз скверында һәм Түбән Мактабаның мәдәният йорты мәйданчыкларына җыела. Мәдәни мөхит күңелләрне ача, мәдәни мөхит усаштыра, кавыштыра һәм җылылык хисләре өсти. Әлмәт драма театры артында була мәйданчыктагы бу мәдәни мөхит әнә шуны исбатлады. Бирү кичәнең сәбәпчесе Венера Мөхәммәтханова. Ярат кавер төркеме белән чыгыш ясаучы җырчыны тирәктә дә яхшы беләләр һәм яратып кабул итәләр. Минем уйлавымча, бу проект безгә әлбәттә кирәк. Чөнки Әлмәт кешесе бик биергә ярата, җырларга ярата һәм без алар белән бергә җырлыйбыз һәм биебез. Театр артындагы мәйданчыкта җыелучы апа-абыйлар, парктагы ретро-клубы активистлары. Алар бии-бии сәламәт яшәү рәвешен пропагандалый. Бу кичәгә еш киләсезме, ошыймы һәм ни өчен киләсез? Я надеюсь, что мы с вами еще услышимся и еще раз вместе попоем. Ялыйтырга күңел ачырга кирәк. Бик тәши, рәхмәт, что организовали такое мероприятие. Спасибо большое всем городу, администрации, вообще всем. Татарстанлылар һәм республикабыз кунаклары өчен мәдәниятне үстерүгә зур этәргеч булган мәдәни мөхит проекты бу атнада да дәвам итәчәк. Рәдифә Ногманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Спорт яңалыкларына 16 августтан 20-сенә кадәр Солилецк шәһәрендә бокс буенча 18-нче регион-ара турнир узды. Анда Әстерхан, Челябинск, Оренбург өлкәләреннән, Татарстан, Башкортстан, Чувашия, Удмуртия, Казахстан, Үзбәкстан республикаларыннан иң көчле 90 боксчы катнашты. Үз авырлык категориясендә Әлмәтнең физик культура коллегияты студенты Илдан Шәңгәрәев бронза призер булды. Ул беренче очрашуның 2нче раундында ук җиңүче була, ә ярым финалда Оренбурглы титуллы спортчы белән очраша һәм хөкемдарларның уртак фикергә килмәве белән җирле боксчыга җиңүне бирәләр. Илдан Әлмәтнең Диван бокс клубында Раджив Низамеев һәм Сергей Борматов та шөгыльләнә. Тагын бер уңышлары белән грек-рим көрәшчеләре дә горурлана ала.
Қалабызның Олимпия резервындағы спорт мәктәбі спортчылары Ралиф Галиев һәм Ярослав Кобин Ростов-на-Дону шәһәрендә узган Россия укучылары спартакиадасы финалында 2 бронза медаль яулады. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.